келдім, Атап ятған ерімдер барып етер, шунан бәлки тыйлып тұрған ойдарың кетер. Ярдарымды қат-қат тыңлап барында аңла, еңе әйтер көземінде барға барында келдім, Демек әтәләр үзит дип беләләр, ярсы дип мына һин кайһы райондан? Нисек Күпкә килеп беләктең турага һөйлә. Мин Балкытай районында үстем бәләкәй генә авылда, Красный Пахарь дип атала, ул русса булһа, Кызыл Хабансы башкортса була. Бәләкәй генә авыл, бер урам, берәй 60 өй шул авылда булгандыр. Һаман да әз генә булай. Шул Өфөгә нисек килеп эләктем? Булай озын гына тарих димме? Шул беренче шөгыльләнә башлаган музыка менән, гитаралы уйна башлаганым. Шуннан мәйтәм музыкага башландым, компьютерда өйрәнә башландым, компьютерда программаларды, FL Studio, Cubase, төрле программаларды өйрәнә башладым. Шан килеп сыга башлады. Мәйтәм бер тапкыр РНТ дигән ярсыны белеп калдым да, мәйтәм ремикс язарга булдым. Шан тура РНТ-га язып, ул миңа акапеллаларды җибәрде. Шан берәй 2 аднанмы, 3 аднанмы мин уга ремиксты уже җибәрдем. Шуннан ул миңа язды, очень круто, классно дип шайтып яздылар. Мәйтәм миңа охшай дип. Шуннан без сыгарга булдык шул ремиксты. Башкортстанның төркеменә алдык. Бүтәннәр охшаны. Шул адак нисегрәк. Бергә язарга булдык Батырдар дигән ремиксты. Кемнән булган әле беренче? Кондырман. Шул тректы тагын ремикс эшләп, совместный ремиксты сыгардык. Шуннан һуң ул мине сахарга булды Өфөгә. Бер атнага килгәйнем, танышып, студияла бергә эшләп, мин килергә булдым Өфөгә. Шул сакта мин Ургалы авылында эшләгәйнем, укытучы булып, физкультура укытучысы булып, һаман да эшләйм шулай. Физкультура укытучысы булып. Шуннан нисегрәк. Шуннан күстем. Шуннан бетә башланды. Шулай әкренләп. Иң беренче ремикс эшләгән йыр мәтә аталган. Кайһы йырмы? Иң беренче. Иң беренче йыры булган Куанам дигән йыры миңа бигрәк охшаны клипы. Шуннан миңа бигрәк охшаны үзе трек. Шуннан мәйтәм иң популяр йыр булган шул сакта. Һаман да шулайдыр ул. Иң популяр, иң охшаган йыры шуннан, ебәрдә акапелла, шуннан эшләнем ремиксты. Шул дабстеп стилендә эшләгәнем. Шул. Әлеге вакытта кайһы мәктәптә эшләп? Мин Сипайловла эшләйм, 37нче мәктәп, Урыс мәктәбе. Физкультура укытучысы. Укытучылар шакы күп аламы? Күп түгел.
Мына без кунакка килдек бит инде һиңә. Ошо һинең фатирмы? Эйе. Ну, юк, мин съемный квартирала, фатирда, эйе. Мына укытучы булуу ул йыр язууга, ижадка камасаулаймы? Әлбәттә камасаулай. Чөнки миңа күп вакыт үткәрергә кирәк мәктәптә, дәресләр, әзерләнү, дәресләргә һәм төрле секциялар, кружоктар, шулары күп вакытты ала. Шуга әзрәк камасаулай. Мына үҙең йырларга касан уй килде? Әле кайсан? Кайсанрак? Мәктәптә укыган сакта мин үземнең музыкаль способностьларымды белгәйнем. Үземдә, уемда теге йырлап йөргәйнем дә, но сәхнәгә мин сыкмагайным. Ояла торгайным. Егетләр безнең авылда һин теге йырсы, һин сәхнәлә йырдаһаң көлә торгайнылар. Шуга әзрәк оялып торгайным. Шуннан нигә колледжга ингән сакта башлагайным Златоуст калаһында, Селәбе өлкәһендә. Шунда бер иптәшем, мин райондан, Балахта райондан, ул гитара һатып алды. Шуннан мине өйрәтә башланы. 200 аккорд белгәйне. 200 йырды тоже белгәйне йырларга. Мине өйрәтте, миңа бигрәк охшап калды. Шуннан аның гитараны алып, уже үзем төрле йырларды хайлап, үзем аккордтарды подбирать итеп йырлай башладым. Шул бигрәк охшап төштеләр, шуннан китте инде. Беренче ояла торгайным, гитаралы уйнаган сакта, шуннан күреп калдым, бар, кешеләргә охшай. Миңә лә охшап китте теге. Үзем, йырларга, йырлам охшап китте. Шулай, әкренләп башланып китте инде. Бүген РНТ-ны лайфка алдык, уның менән дус булганга һин куанаһың. Әлбәттә. Уның иҗат турында нимә әйтәһең? Үзенчәлекле иҗады, үзенчәлекле взгляд, карашы, үзенчәлекле карашы, шуга безнең баш эстрадада ундай артистлар юк. Шуга ул популяр. Шуга ул нисек әйтәм? Яхшы йырсы, бөтенләй лә охшай. Братишкалар кемдер? Шул турында һөйләп үтә. Братишкалар, ул безнең 10 егет, бөтәһе лә иҗади кешеләр, һәм үзләр кайһылары дизайнерлар, кайһылары йырсылар, кайһылары видеографтар, шуга кайһылары просто яхшы кешеләр. Әллә нисек без бергә шулай бер-беребезне белеп, шундай нисек төркемгәме? Братишки тип үзебезне йөртәбез. 10 кеше безнең төрле. Менә әгәр дә РНТ-ны алмаһак, башкорт эстрадаһын әлеге вакытта Ленар Белый тотып килә диләр. Моны мен килешәм. Кемдең һүзләре ул? Кем шулай дип әйтте? РНТ-ның концертында ишеткән. РНТ-ның концертында? Әллә минеңсә улай түгелдер, белмәйм. Кем ул шулай уйлай йөри микән? Әллә кем, белмәйм. Минеңсә РНТ һаман да башкорт эстрадаһын нисек һаман да тотып йөри.
Демек, ул иң текәһе. Иң текәһе, Элвин Грей, Радикуляшн. Беренче ул, яшьләрнең арасында. Яшьләр арасында. Шул. Яшьлек шоуда бер номинация алгайны. Шуны һөйлә. Яшьлек шоуда номинация алгайны. Улай булмагайны. Инстаграмда фото бар, мин Юлдаш плюс, наверное. Юкмы? Венерага бар, демек, Юлдаш плюс бар. Юлдаш плюс. Яшьлек шоу түгел, Юлдаш плюс хит парадтың. Мин анда катнашкайным. Шуннан миңа диплом бирделәр. Яшьлек шоуда мин катнашманым. Бер тапкыр катнашып карагайным. Онда мин өйдә булгайным, Балактай районында. Мәйтәм, еще мындай күсмәгәйнем. Өфөгә. Мин үземнең условиялар ниндәй уларның? Видео төшерәһең, үзеңдә йырлаганда, шуны ебәрәһең интернет селтәре аша уларга, почтага. Шуннан мин мәйтәм, минең шул сакта мониторлар булгайны, студийный монитор, студийный микрофон һатып алгайным, шул сакта башлагайным үземнең музыкаль ижади эшләремде. Шуннан нисегрәк булган әле. Төшерергә булгайным үземнең видеомды. Мәйтәм, минең студийный микрофон бар, студийный колонкалар бар, мониторда. Мәйтәм, кәрәк качественно, сифатлы эшләргә үземнең йырлаганымды. Шул студийный микрофонга бөтә йырлаганымды записывать итәргә булдым. Шуннан шуннан нисегрәк булды әле. Өфөгә ебәрдем, шул монтаж эшләнем. Булай матур гына килеп сыкты, монтаж эшләнем, ебәрдем. Мин фонограммага йырдаманым. Ысын йырданым инде. Минусовкага. Шуннан Өфөгә ебәрдем. Шунда мине сакырдылар. Нигә? Нисегрәк әле. Яшьлек шоу алдынан нәмкә үтә әле. Отбор, кастинг хамаган, отбор. Шул кастингка килгәйнем, шан безне тагын карайдар, шан Ләйсән Мазитова. Ләйсән Мазитова ул шул яшьлек шоуда башкаргайнымы, нисегрәкме, ул организатор булып эшләгән белмәйм. Или судьямы, нисегрәк шулайрак булган. Шан мин йырданым да, ул миңа әйтә, имеш, һин Ние шул видеоңды фонограммага йырдап, безгә видеога төшереп, шул видеоңды ебәрдең ди. Мин әйтәм, мин ысын йырданым, просто менә шулай сифатлы эшләргә, тип, уйданым да бөтә монитор аша, студийный микрофон аша, әйтәм, хәзер особенно, тип, выделюсь, әйтәм. Шулай тип уйладым да, килеп сыкмады. Шуңа мине Ләйсән Мазитова срезала. Шуннан отборочный турды үтмәнем. Шуннан яшьлек шоуга эләкмәнем. Шул. Юлдаш плюс турында. Юлдаш плюс турында нисегрәк. Беренче тапкыр язгайм нисегрәк әле. Айкыды йырын, беренче йыр Айкыды. Бу яхшы баш эстрадаһына нисегә әйтәм. Охшаны кешеләргә, шуннан мин килдем трагын йырын яздым, аны еще яхшырак охшаны кешеләргә һәм мине сакырдылар. Хит-парад, даже мин хит-парадта еңмәнем, но хит-парадта нисегрәк үтә. В основном накрутка, бер-беренә язып, проголосуй, мин әйтәм, бу нигә катнашмайм шул голосованиега. Мин үземнең страница ВКонтакте репост эшләнем дә. Бүтән бер нәмәлә катнашманым шул голосованиега. Мин ул голосованиега еңмәнем, Юлдаш плюстарның
улардың нисегрәк үтә. Кем беренче урын ала, голосованиела. Шул үтә неге хит-парадка йырдай адак улардың гала-концерт үтә. Декабрьдәме шулайрак. Шул беренче тапкыр мин үтмәһәм дә, но мин килдем яры бигрәк кушаны, миңа шылтыраттылар. Шуннан әйттеләр, бу тикәйер, кешеләргә охшай, мин нидә выступлениела сыгыш яһарга тиешең. Фонограмма турында һүз чыкты. Инде фонограммага ядаган бармы? Бер әйде. Йырдаганым? Ысын әйткәндә, йырдаган бар. Сөнки беренче тапкыр йырдаган сакта тулкынланаһың нык. Шуңа куркыбрак. Беренче сыгыш яһаганда фонограммалы йырдай торгайным. Шуннан минең шундай уйларым бар. Нисә кирәк? Мин дискотекага или нигә асык урында йырлаган, унда неподготовленный помещениялар. Шуга, мин киләһең, кешеләрне нисек куандырга, кешеләрне куандыраһың, һин килмәйһең нигә берәй конкурска. Һиңа кирәк әйбәт йырларга, кирәк энергично бирергә, үзеңне күрһәтергә, шулай әйтәм. Шуннан, если һин нигә килһәң конкурска, шунда һиңа кирәк нисек әйбәт итеп йырларга, моңлы итеп йырларга. Шунда йырла, минең уйлавымса. Шунда һин матур итеп йырларга тиешең, үзеңнең вокальный способностьларыңны күрһәтергә. Монда помещение организованный булмаһа, неподготовленный булһа, һиңа кирәк, беренче тапкыр мин фонограмма аша йырлай торгайным, ысын әйткәндә. Шуннан мин эшләй башладым дабл трек. Дабл трек нисек әйтәм? Һинең основной вокал әкрен генә, яй гына йырлап тора. Һәм үзең кабатлап өстеннән йырлайһың уже шулайрак. Мин Башкортстан сөйләшәм фестивалендә фонограммага йырганым. Юк. Шул дабл трек булгайны. Әйтәм дә, беренче менә куркан сакта, сәхнәгә сыккан сакта, мин беренче тапкыр фонограммалы йырлаган. То есть микрофон хүндерелә, шулай йырлай торгайным, ысын әйтәм. Һәм адак опыт килә, һәм дабл трек менә иң әйбәт минеңсә шул тышта йырларга, клубта йырларга, сөнки ул помещениялар неподготовленный. Шул. Инстаграмда пост бар инде. Мин Башкортстан сөйләшәм фестивалендә нык тулкынландым. Ньюсон улар. Мин хәзердән дә тулкынланам. Вроде бы үз кешем монда. Хәзердә тулкынланам исенә әйткәндә. Түгендә әллә 2000 кеше сәхнә алдында. Уларга нисек әйтәм? Менә концерт килгәйне, минең сыккан алдыннан, әйтәм, не раскачанный зал, не разогретый дип әйтәләр русса. Шуга мин сыккан, үземнең нисек куркыбрак сыгам. Әйтәм, мин дә һәр сыгып, насар йырлармын, мине кешеләр нисек насар каршылардар дип. Сөнки, не разогретый зал, шулайрак. Шул. Икенчерәк килеп сыкты. Караганда, мин үзем бик удивился, честно говоря.
Шул Менә шундай фестивальләр кәрәкме ул? кәрәк. Әйе, әлбиттә кәрәк. Ул бик шәп фестиваль. Шул хәтле кеше йылды мин уйламагайным. РНТ беренче йырлагайны һәм ул уйлагайны сәхнә сыгыр алдынан әйткәйне. По-любому мин 2 йырды пустой зал буду петь ди. Киренсә килеп сыкты. Димәк, фестивальдә РНТ асып ебәрде. Ул фестивальдә асып ебәрде, адак уже икенче артистлар сыгып йырладылар. Мин килдем, YouTube'da һинең Элвин Грейдің йырдарына кавердар күп видеолар. Шулар нинди максатта алынган? Беренче миңа башкорт йырдарын тыңлай башлаган сакта бигрәк охшагайны Элвин Грейдарын йырдары. Команда иң сифатлы йырдары, оның иң дәртле, иң йырдары. Хәзер йырсылар конкурируют, конечно. Но шул сакта ни сенсия булгандыр, белмәйм. 2-5-6 ел элек. Мин Элвин Грейга кавердар эшләй башлаган беренче гитарала уйнаган сакта. Төрле үҙем аккордтар подбирать итеп. Шул аккордтар башкорт гитара төркеменә үҙем язып, халып, шул сакта еще Элвин Грей үҙем лайктар куя торган. Караһаң һаман битәләр. Миңа дәртләндерә торган шул сакта. Шул йырдарды тагын мин икенче йырдарды яза башладым. Шуннан уже усложнять начал. Төрле, микрофон булган сакта, колонкалар булган сакта, уже икенче видеоларды яза башладым. Видеосъемка, видеомонтаж үзенчәлек эшендә эшләп. Шул. Баягы Элвин Грей турында дирәк белә биргән. Ул иҗат турында нимә уйлай? Элек миңа ныграк охшагайнымы нисегрәк, шулайрак дип әйтәм. Хәзер дә охшай. Но хәзер уның штамповка китте. Тик бер төрдө йырдары. Элек икенче төрдөсө подача, төрдө аранжировкалар булган. Хәзер караһаң, в основном бер төрдө. Как бы не обидно это звучало. Шул. Ул боронго йырдарды алып, заманса аранжировка, минусовкалар эшләп сыгара бит. Син шул турында нимә уйлай? Ул моны элекке йырдарды алып, хәзер сыгарып ул иҗатмы? Яки иҗат, ул икенчеләй йырда, икенчеләй күреп хәзер заманса аранжировка эшләп бик әйбәт. Мин шулай дип уйлайм. Но кайһы йырсылар оныңса эшләй башлай, күп итеп шул беренче Элвин Грей шулай итеп башланы, шулай бит. Икенче йырсылар шул нейде каватлай башладылар, шул фишку дип әйтәм. Шул йырды, икенче йырдарды заманса йырда, заманса аранжировка эшләп, Элвин Грей придумал как бы все. Оның не короче, это его все. Элвин Грей мән совместка алып карга уй бар. Хыял дип әйтик. Хыял бар но миңа Элвин Грейга тиклем үтергә кирәк. Һиндә берәмәл уйлар бармы? Ялкытты ошо мәктәбегез, мин иҗат менән генә РНТ һәм үсеп китәм дә һәм иҗат менән генә акча эшләйм дигән уйлар.
Ну, ер менен. Ысын айтканда бар кайбирде. Особенно кайбирде окуусуларың хини подводить тренировкаларга йөрүмәһә, хин ысын күңелдән бите үзеңдең көсүңдө шул мәктәпкә бирәһең һәм кире отдачи нету. Шуга кайбирде насар булып китәме нисек. Шул кайбирде шундай уйдар булып китә. Күптәр әйтәләр, Рузит ул бер хиттың авторы дип. Килешәм моны мен. Ну, минең ысын әйткәндә йырдарым күп түгел. Ну, шулай булган. Әйткәндәр мин улар менән солидарен. Килешәм улар менән. Минең күп йырдар күп түгел, но кешеләр концертка килһәм, минең йырдарды йырлайдар. Шул миңа бик охшай. Бuna кисә сыгарган йөрен репостлар, лайктар буенча әле хит булырга торам. Мин башкортча һөйләшәм фестивалендә ул йыр бер кайдала бер платформала булмагайны. Ләкин шул йырды кешеләр йырдап тургайны. Мин белмәйм кайдан белгәндәдер. Но йырлагайлар. Но шул йыры, конечно, анда үзләре нисек әйтәм? Простые. Еңел генә. Шуннан кил яныма, кил яныма, кил яныма кабатлана күп тапкыр. Шуга кешеләр еңел генә әйтеп йырлаганнар миңа охшана. Беренче тапкыр йырлагайным шул йырды. Мин башкортча һөйләшәм концертында. Хәзер белмәйм, карарбыз. Башкорт эстрадасында күптәр үзләрде кешенән ядыртып алалар. Һин үзең ядармы йырдарга? Минең бик кызык килеп сыга шулай. Мин үземдең уйдарымды русса әсәймә әйтәм. Әсәйм минең башкорт теле укытучысы. Әсәйм минең насар өйрәткән, конечно. Мин сатай-ботай һөйләшәм. Но минең әсәйм башкорт теле укытучысы. Мин уга үземдең уйдарымды, үземдең текстларымды әйтәм. Ул бөтә нисек башкортчага тәрҗемә әйтеп, нигә ала стихотворение. Мин аңлавымча аранжировкалар үзең эшләйм. Аранжировка полностью минең. Әле нисә ел мин шөгыльләнәм. 6 ел күрәктер. Үзем язам. Бөтә сведение, мастеринг. Бөтә минең артым. Заказга эшләйм. Рисовкалар. Заказга беренче Өфөгә күскән сакта тик заказлар эшләгәйнем. Шуннан ялкытты. Кайбердә аранжировка эшләйһең кешеләргә. Шуннан аранжировканы хатаһың. Үзең уйлайһың, берәй хәзер төркемгә, ВКонтактеме, кайдамы хәзер йырды куялар да, эшләйләр дә, берәй кайда язып куялар, имеш. Но кайбердә икенчеләр булып китә. Беркемдә йырды эшләп бетмәйдәрме, нисегрәкме? И югала. Шуннан обидно. Мин язмай башланым. Хәзер менә тагын бер заказ эшләгәйнем. Пока вроде нормально все. Карарбыз. Берәй инде йондызлар сатып ала торган. Йондызлар. Прям. Хәзер. Минең басына күп заказ сөйләбе өлкәһеннән. Йондыз продюсер центрымы.
Шул анда егеттер, кыздар, шул продюсер центрдан хата алгандар. Хата команда заказ килгән иң хуңгыһы шул продюсер центрдан. Менә искә төшерә алмыйм, әйткән. Алхасан, күп вакыт эшләмәгәнем. Күпме торау бер кешенән хатып алу? Элек эшләй торгайным 4000. Бер аранжировка хәзер 6000. Менә соңгыһын эшләгәнем. Анда хата. Һин менә ер менән шөгыльләнүең ата-сеңгә карашты. Минең әсәем генә бар һәм әсәем ул мине постоянно поддерживает. Бик Ярашлай калды. Бик нык поддержка эшләй. Шуннан, әллә миңа бер йырдарды гына язганы өчен бик зур рәхмәтле. Касан һинең клип көтергән? Әллә быел эшләргә уйдарым бар. Карарбыз. Киләһе трек касан була? Аныһын, кайсан әйтә алмыйм. Карарбыз. Мин менә иң косяк зур то, что минең тректор минең уйдарым буенча, була яхшы гына килеп чыга. Булһа ла, кешеләр ярдай, мин беләм. Рентаның сольнигында һин барып дусларса йырланың, әллә бер гонорар булдымы? Юк, бөтә сольниклар, бөтә чыгышлар, бөтә, рентаның бөтәле, бушлай. Мәсәлән, бер Өфө уттарында бит пати үткәрәбез. Без дагы килеп, ике ер йырдалар ити һәм күп махрар. Ике ер, минең күп түгел. Точно әйтмәйм, күп түгел. Мин хәзер рента түгел дә, мин Элвингрей түгел дә, мин гонорар ундай булырга, булмай түгел. Былтыр июнь хайлаулар булган. Мин кандидат булганым. Шул нинди хайлаулар булды? Кайда, кем? Иптәшләрмен. 3 июнь былтыр. Былтыр Ел элек. теге һин ни торамда әйтән киләләр. Нәмә әле? Фотографиямда күреп шай торган. Текә генә. Физрук формасындайм. Юк, ул беҙ шаяртыу булды, бөтә братишкалар менән бергә. Бөтә ниләренә братишкаларга керһәң, бөтәһенеке лә шул фото тора. Минеке түгел, үзләренеке. Фотошопны эшләгән, бергә шаяртып алдык. Хәзерәк кенә. Мин мәктәпкә килгәйнем, бөтәле хорайларны. Ысынмы? Булай шаяртам. Күрдемәште, то, что мин физкультурный формула. Әттек дурак түгел дә инде. Шул. Һин әле холостяк. Әгәр дә ТНТ-ла һәм Башкортстанда холостяк шоу булһа катнашыр идем. Әллә минең уйлавымса, шундай проект булмайса, белмәйм. Юк, бөтә булмай. Әйтеп уйлайм. Булһа катнашмас идем, әйткәндә. Бу просто шоу. Егор Кридка караһагыз, шоу. Шоу өсөн генә. Һин сәяхәт итәргә яратаһың. Окей? Сәяхәт итәргә. Тегәтәм. Әйе, ухайтык күп сәяхәт иткән юк. Так, как рисуешь менән? Касанан бирле дуслык? Бөтән братишкалар менән бергә башкансак. Нисек башланып китте бу братишкаларым? Иң беренче һин рента менән таныштың. Артабан, мәсәлән, Загиришкин. Артабан
танышкайны. Шул РНТ мен сакырды Өфөгә һәм бергә эшләй башланык. РНТның үзенең студия булгайны шул сакта. Без шул студияла бергә эшләй башланык. Мин аранжировкалар язып, бергә эшләп, шан икенче якта шул студияла. Ну, анда зур помещение булган. Бер яртыһы РНТ, бер яртыһы анда Етимедиа студия булган. Ну, Батыр Галимов, шунан Артур Батыршин, Эдуард Дилмухаметов, бөтәһеле. Ну, шунда килеп, булар менән бергә адак осрашкайны, оказывается, Эдуард Дилмухаметовты шул сакта белмәгәнем. Шуннан Эдуард менән танышып, шан мин белдем, что ул балактайдан икән. Шул. Адак унда Тимур Баянов, Урал Шаймарданов бөтәһеле килә башланалар студияга анда. Ну, кем менән? Батыр менән таныштар инде шикелле. Ринат менән килә башланалар, тоже бергә һөйләшеп, алай-булай. Ну, шулай танышып киттек. Адак Фидан да шулай. Ну, ижади кеше булгас. Килә торган шунда. Ну, бөтәһеле. Адак Арслан, Ринат уже алып китте. Үзенең сакырды инде тоже. Күреп әйткәндә тоже үзенең сәлекле аранжировка эшләп, заманса аранжировка эшләп, бик Ринатка охшап китте. Бергә шай таныштык. Куян һеҙҙең тусовкаға нисек бара беләк? Куян, анаһы хәҙер әйтәм. Бер тапҡыр, ну, белмәйем, мин танышҡайным уның менән Асҡарға барғайныҡ. Нигә? Ҡурай клубынамы? Ҡурай тигән клуб бар иде. Әйе, шул клубҡа барғайныҡ. Шунда сығыш яһаныҡ. Шунда таныштыҡ. Ринат менән шунда белмәйем. Ринат Арсланова, может, иртәрәк танышҡандарҙыр, белмәйем. Мин баяғы әйткәйнең бер проект әҙерләп ятам тип. Бергә күрһәтәләр алар. Проект мин күрһәтергә уйлағайным. Үҙемдең проектымды элек яҙылған. Һинең проектың мин килдем тип атала һәм мин үҙемдең йырымды күрһәтергә булдым. Хәҙер менә мин килдем тигән проектымды Cubase-та яҙылған. Элек Cubase программаһында эшләгәйнем. Хәҙер икенсе программаларда эшләйем. Ableton Live һәм Logic Pro X. Шул проект, программаларда эшләйем. Шул күрһәтәм. Так, ну, айда, поехали. Можно послушать, наверное, или не надо слушать? Давай, там аппарат. Ну, какую-то часть. Ну, ладно. Мында бұл орында довольно-таки ябай ғына қайда әлі пианино ойнай. Мында пианино ғына элек миди клавиатура болғайны, хәҙер юк, пока временно адағыраҡ булыр. Шул мында пианино уйнай һәм иң башта уйнай шундай инструмент. Ринат көлә торғайны, теге котятки. Шул бик ирмәк инструмент. Бұл библиотека Contact Libraries. Шул
шул инструмент мен использовал. Шан, подложка, пэды. Так вот, атмосферу создают. Нисә дорожканың тора? Дорожка 44 дорожка. 44 дорожканың тора. Ага. Ну, күп түгел, в принципе. Или күпме? Минеңсә күп бул? Ну, әлі Радик Юляшинның көрәк шайтып ойлаймын. Ну, мында, ну, меніңсә 44 дорожка күп түгел. Так, ладно, адак нәмәкәй. Вокал дорожкаға, вокал юлы. Қатмарлы юлдар уйдарымда. Түрлі обработка эшләнгән. Мелодайн, менә нәмәштәй выправляет вокал тибетем, урынына ноталарын куя. Шан түрлі компрессордар, ну, эквалайзердар, шундай нәмәләр эшләнгән шул дорожкага. Яхшыртырга звук эшләргә инде. Шан нәмәкәй бэк вокал бар. Мистерак әле мен даже оныттым уже. Ну, менә шулай тректы кулландыра, тыңлаган сакта былай мотор гына килеп сыга. Былай, конечно, тыңлаган да. Корявенько. А былай мотор гына килеп сыга. Шунан мында нәкәй хип-хоп битмен дисегрәк шулай эшләнгән. Так, шунан нисек нәкәй взбивка китә. Взбивка белмәйм нисек башкортса була икән. Проигрыш. Менә проигрышка килтерә инде. Монда проигрыш түгел, кушымта инде безнең проигрыш түгел. Менә шул. Ага китә проигрыш. Кушымта. Монда нәмә? Клэп. Хлопки, хлопоктар. Шан нәмә тагын. Саббас. Ну, белмәйм хәзер видеолар ишетелер микән, юк микән. Бу иң астагы ноталар инде. Саббас, шунан пианиноның шунан нәмә? Менә моныга тагын котятки дип әйтәйме? Чоп, вокальный чопы. Әкрен генә уйный. Ну, ишетелмәй вокал артында. Еще был нәмәкәй арпеджио. Шулай же пэт уйнай. Тагын, ну, әйдә тыңлайык әле ниләр. Йөрәк ашкын. Вокал нормальный. Йөрәк ашкына, күңлем тапына, һинең яныңа коштай осып барырга, ерак аралар. Шулайрак, адак монда, ну, аплифтер, разгон эшләйләр. Шан, ну, проигрышка инде кирә. Шунан, на бу урында бөтә обрывается. Мин килдем. И башлана. Был проигрыш нисегрәк. Дроп музыканттар арасында. Ну, дроптан нисек. Так, клэп, хэт, тамбурин, перкуссия. Так, фреш. Ну, иң ябай гына шундай, иң простой бит. Шул адак
Иң нисек бирмәге. Иң бирмәге түгел. Бас. Так, мин шул, так, менә бочкама бергә. Юк, бочканы бастып күндердем. Так, бас. Шан иң нисек бирмәк менә оператор фильмында күрһәтәм. Это вот для меня, это, наверное, для меня это самое прикольное, когда показывать, потому что это я делал действительно. Звучит вот такой вот инструмент Massive инструмент. Шан, ул звучит, если просто его выключить, вот так, наверное. Ну-ка. Когда без обработки, а он сделан так, обработка эшләнгән, менә бу ручкаға готов, постоянно өйрелеп тора. Шан мин уга автоматизация эшләгәнмен. Һәм ул менә асыла, ябыла шай, постоянно өйрелеп тора. Шан автоматизацияны күреп, ну, постоянно асылып, ябылып, шундай үзенең звук килеп сыга. Асыла. Шан, икенче звук шул ук, просто икенче, нисек әйтәм, слой эшләнгән. Саф 1 бул супер пилы дип әйтәләр. Тоже шул уже кабатлай звукты. Шул. Ну, и менә бул урында скрим эшләнгән. Я тоже булган ул нәйдә? Ну, мин уже аудиофайлга күсереп. Тоже ул шундай звук булган, аса торган нәйдә. Шул, ну, вроде бы караһаң. Так. Ну, всё вроде. Мин килдем. Так, ну вроде бы все было, ну, если караһак полностью проекты, мында вот так все было. Ну, была основа у меня был. Самая прикольная фишка, то что фильтр асыла торган. Шундай звукты насыгара. Мин как раз неге Alpha Future People деген неге фестивальна баргайным. Шул фестивальдан кайтып, илһамланып, шул тректарды язарга булдым. Как раз айкыдын яздым, шунан менә шул мин килдем трегын яздым. Миңа бигрәк Don Diablo дигән артист диджей бик ошаны шул Future House стилендә яза торган. Яда һаман да безнең күп артистлар Going Deeper, Swanky Tunes дигән Future House стилендә язалар. Шунан мин дә язарга булдым шул стилдә, ну, әдрәк охшаган стильгә, шул стильгә үземнең тректа ярымды. Трек менә Маса привычка. Трек дип әйтергә. Йөртә әйтергә. Шул. Менә шулайрак яздым. Кисәге ер нисә дорожканы? Әйдә караеп. Бирмәк өчен. Так, киләнемә хәзер менә моны ябайык атым. Так, save. Сохранить. Нигә күстем? Mac OS
бик әйбәт нәмә, бигрәк, ну, әйбәтрәк тегес неге караганда. Windows. Бу стабильность. Конечно, немного кайһы плагиндары инде юк, кайһы инструментар юк. Теге Windows более легче взломать. Пиратский больше. Больше пиратский, легче взломать. А тут, видимо, пираты не так уж и шустрые. Так, Кильяныма, даблы. Так, второй вариант сведения, по-моему. Так, Кильяныма, мындай ялкындай алган тоже бар. Мында, ну, бул проекттак ухаттык күп түгелдер. Ну, бирей, 40 юл булырга тиеш. Второй вариант. Беренче мен нисеге аранжировка яткан сакта, бите вокал яткан сакта, хин сведение турагында, ну, уйламайһың. Хин беренче, творческий яктан карайһың, бите нисегрәк, ирмәгрәк языргамы, нисеге кайсы инструментарды язырга кирәк. Шулай уйлайһың. Адак хуңгы моментта уже сведение турагында уйлайһың. Һәм хуңгы этабында уже мастеринг турагында уйлайһың. Так, менә бул карайык, менә бул совсем. Менә 56 дорожка. Ну, онда күп нейдер бэк вокал. Менә айда мында тыңлайык әле ирмәксен. Высокий даблы припев. Менә мен мында пищал по-любому. Хәзер. Минең уйларымда кил яныма, минең йөрәгем яна, кулларым тәнеңә тагын үрелә. Шул, не булыр онда тоже. Бул без обработки, без ничего. Шайти вердаең да, ну, within session да звук килеп сыга. Менә монда уже обработка моннан. Икенче звук. Менә бул, ну, обработка юк, монда уже обработка. Булай, ну, шулайрак. Ну, бул проект бетәһеле вас не дорожкалар нигә мин аудиога экспортировать иттем. Беренче, так, бул нейде? Проект Cubase программасында яздым. Шунан MacBookка күскәйнем. Әйтәм, Cubase мен шул сакта еще эшләмәгәйне бул не MacBookта. Әйтәм, Logicка экспортировать иттем дә. Шул Logicта уже сведение эшләнем. Сведение нисек башкарса була икән. Шул, ну шулай, адак, ну, мастеринг был уже, конечно, так, для опытных так, людей, так скажем. Ну, кайгыларына ермак булыр, наверное, тоже карыга. Мастеринг уже финальный этап. Вот, трек доделал. Это как цветокоррекция видео. Вот трек готов. И концовки уже, когда доделаешь, допиливаешь. То есть цветокоррекцию красивенько делаешь. Вот то же самое здесь мастеринг. Сведение это сделать вот монтаж. Мастеринг это сделать красивую форму. Красиво преподать. Шулайра. Кыйын түгел просто. Ну мен өйрәнеп алырга кирәк. Мен үземдә бик профессиональ кеше типа ханамаймын. Һәм, ну, мен менә любитель. Булай гына. Ну, үзем әзрәк тырышам, конечно. Профессиональ звукорежиссерлар ул Мәскәүдә, ну, 60 мең Хорайдар сведение өсін, 40 мыңдан 60 мыңдан күрәк та инде. Бір трек өсін, бір ер өсін. Мен менә үземнең өйдә шундай колонкаларда, студийный мониторларда
Үземсә, конечно, тырышам. Шул. Мин бик профессиональ кеше түгел, но нормально. Кешеләр тыңлайды. 60 мең. Ну, Радик та үзе эшләй. Өйдә? Ну, Радик Юляшевның әйе. Үзе, ну, оның өйдә студияһы. Икенче этажда. Бөтә, ну, минең неподготовленный, бөтә обшивка нәмәһе юк. Ну, оның анда бөтә уже монитордар кыйбаттырак, ние обшивкаһы әйбәт эшләнгән, шумоизоляция. Ну, даже шумопоглощение, да. Рентаның студияһы бар. Хәзер, может, РНТ-га шул коралларды или минең аша. Ну, минең аша былай. Студияһы хәзер ул Казанга үскән. Ну, монда бар. Тоже домашняя студия. Пока. Ну, былай нидә инде кешеләр маңда хәзерләшә. Монда йөри. Монда тоже кешеләр бар. Кемдә эшләп алырга була. Казанга китергә юк. Юк. Бөтенләй. Бөтенләй түгел. Адак карарбыз. Войнаплан покажет, дип әйтә торган әсәй. Шуннан карарбыз. Пока, ну, беренче монда аудитория ләрдә Еевара кирәк. Ну, Казанга анаһы ладно, карарбыз. Хәзер юк. Менә РНТ китте, кем белә. Элек уйлаган, наверное, бармайым, татарча яламайым дип. Менә ярлай. Мин оны насар дип уйламайым. Татарча йырлаудым. Әйе. Татарча йырлау. Минеңсә, башкорт егете Татарстанга килеп, Казанга килеп, үзенең йырдарын, ну, нисә әйтәм, популярлаштыра. Урындагы халыкка. Әйе. Хәзер бик авыр һорау. Ни өчен башкорт эстрадаһы улай түбән генә ул? Мәсәлән, бер концерт куйһа, халык йөрмәй, йырдар әсер әйтик. Шул һорауга җавап бирә аламы? Ну, Радик Юляшевга йөриләр. Кеше. Бу кеше йөри. Ние? Яхшы музыка. Яхшы музыка, яхшы аранжировка. Шуга кешеләр йөриләр. Мин РНТ-га менә һуңгы концертында 1000 кеше йейде. Нигә? Яхшы музыка, тырыша, клиптар сыгара. Шуга, ну, кеше тыңлай. Кеше килә. Ну, шулай дип уйлайм. Ну, кеше йөрмәй, чөнки сифатлы музыка юк. Сифатлы, ну, клиптар юк. Шуга кеше йөрмәй. А сифатлы клиптар, сифатлы музыка эштән килһә, һиңә акча кирәк. Сын әйткәндә, менә мин, ну, үзем беләм менә музыка эшләргә, аранжировка ядам, вокал, полностью сведение. Бу бит кеше белмәгән, ну, акча. Үзләрен һатып алалар өчен. Үзләр һатып алырга, мелодияны язырга, аранжировка язырга, студияла язылырга, сведение, менә бу бөтә акча. Ә кем менә основном студентлар, ну, йырсы булырга маташалар, тырышалар. Кайһылар, ну, уллар тоже, конечно, бар, но основная масса студентлар. Башкорт эстрадаһында иң текә үз кеше. Иң текә? Хәзер брекимды онытам. Үсекмәстә. Ну, Элвин Грей. Аналам. Аналай. Так. Элвин Грей.
Ярай. Өтей батыл тұрғанда хинди фикір йөрөтә. Әллә? Мин ухаттык... Так, давай-ка, фикер. Мнение, нинди мнением бар. Вот, всё правильно. Так. Ну, минеңсә, мин беренче тапкыр видеомды карагайным. Видеомды. Миңа тыңланым да бер урынга тиклем берәй, ну, 10 минут карагайным да. Белмәйм. Ителәмәйм. Шуны караным да, миңа охшаманы. Чөнки тик мат шулайрак булды. Нисек шундай поэтический, матур ниләр, словосочетаниялар, нисегрәк әйтим, һүзләр булманы, тик Мат әрләшү. Әрләшү караһаң versus battle. Унда нигә кешеләр, ну, хәзер ухаттык популяр түгел, элек популяр булгайны. Унда мат түгел. Анда матур уйлар, нисек, кешене изучает, беренчене батыл алдынан. Төрле ниләр, косяктарын, недостатоктарын. Шуннан гына һин подготовленный, матур итеп киләһәң батылга, ну, на разнос. Шул. Ну, безнең улай түгел. Но мин карагайным, шуңа мин охшаманы һәм мин бөтен караманым. Сер турында ишеттем. Ишеттем, Ринат булгайнымы? Судья булган. Судья, наверное, шул санда бик мактанулар бөтәһеләр. Миңа әйттеләр, ну, вот. Бөтәһеләр бар кемдә? Ну, безнең, ну, егетләр, братишкалар, кем булгайны, кем Арслан булгайнылар, бу диджей, Зукач булган тагы. Шул. Ну, әйттеләр менә бик әйбәт, бик подготовленный, бик менә, ну, охшаны. Башкорт халкы элек-электән һөт адыктары менән тукланыр булган. Ләкин безнең көндәргә килеп җиткәнсә, күп һөт адыктарының һәм исемлекләренең составы бик нык үзгәртелгән. Безгә көн һайын магазиннарда төрле химик матдәләр менән баетылган һәм дә ГМО кушылган исемлекләр тәкъдим итәләр. Тик Башкортостандагы беренче була гына үзенең тәүге составын һаклап калган. Нимә ул була? Була ул алкогольһыз, витаминлы һәм заманса тел менән әйткәндә этнококтейль. Буланың составы бик ябай. Унда бар һыу, шәкәр, һоло һәм кымыз әсеткеһе. Буланың файдаһы бик күп. Ул канды шыйгайта, ашкаданды тазарта һәм истә булган төрле шлактарды сыгара. Әлбиттә, буланың файдаһын мин гомер буе һынап тик торырмын, тик рекламаның вакыты сикле. Ошо эссе көндәрдә һеҙҙең һыуһында тик Башҡортостандагы беренсе була гына ҡандырыр. Етештереүсенең адресын һәм телефон һандарын мин ошо видео астына ҡалдырам. Уларға яҙығыҙ һәм үҙебеҙҙең саф башҡорт исемлектәрен эсегеҙ. Блиц. РНТ яки Зенитин? РНТ. ПСТ или Курай? Телеканалда. Аңланым. Ну, не знаю, смотря. Блин, я даже не знаю. Ладно. Ну, не. БСТ. Давай вот так. Пусть БСТ. МС Баш яки Елнур Рамазан? МС Баш. Арғымақ или Бәхетле Дүркім? Арғымақ. Хоккей или баскетбол? Баскетбол. Несі? Мен баскетболмен шүғыленем. Өзім секцияны өткерем. Өзімнің анда қыздар, малайлар үйірді секцияны шуға менге. Электен баскетболға менге оқшай.
Калды яки кала. Ну, әйдә развернутый дип әйтәм. Һөйләйм. Озын итеп. Каланың үзенең плюстары бар. Һәм мин менә авыл егете. Авылдың плюстары тоже бар. Шуға, нисек әйтәм, калала синең возможностьтарың күбрәк. Нидән караганда авылда. Мин укыган сакта, бәләкәй авылда бер урам. Авыл, урамлы авыл. Шул мәктәп, бер мәктәп башлангыч класстардан. Шуннан 4-нче класска тиклем укыйһың. 5 километр икенче авылга йөрөйһең. Яяу. Шул элек безнең, автобус булмаган 5 километр. 5 километр түгел, 3 километр. 3 километр төгәккә. 1 сагать бараһың мәктәпкә тиклем, иртән. Кайтаһың тагын шулай же. Шуга авыррак булды инде. Берәй музыкальный инструментау өйрәнәм дигән. Тоже возможность юк. Секцияларга калам дигән, нигә икенче авылга барам дигән. Кис кайтып булмай, чөнки ул караңгы, кышын особенно. Шуга, авыр була торгайны. Монда бөтә менә һинең янында бөтә секциялар менә шунда яшәһең, шунда йөрөһең. Күбе шулай. Шуга, калан нисек? Авылдың үзенең закалкаһы бар. Менә шундай авыр ниләрдән үтеп, нисек? Морально закаленный нисегрәкме шулайрак. Мин шулай дип уйлыйм. Минең укучыларымны караһам, бөтәһе елактар, ой, не могу бегать, ой, не могу прыгать, шулай дип миңа әйттеләр. Бөтәһе физически не подготовлены. Бөтәһе түгел, күпселек где-то 2%. 20% более-менее. 2% йөгерә алмай. Играй алмай. Подтягивание, отжимание, молчу вообще. Шул, физическая подготовка нидең, авылда ныграк, шулай дип уйлайм. Үземдә бәләкәй сакта нык физическая подготовка әйбәт булмагайны, но калала еще яхшы түгел, наоборот, насаррак хәзерге балаларны караһаң. Шул. Так, артабан Өфе яки Казан? Өфе. Баштай яки Арслан? Арслан, прости. Баштай. Кекресукыш яки Марселя? Еще раз. Арслан думаю. Кекресукыш яки Марселя? Кекресукыш. Ради Хабиров алып барган эштәр охшаймы? Охшай. Ни өчен яшьтәр Рузитты тыңларга тиеш? Чөнки мин тырышамын йырларда заманса һәм душевный. Күңелдән. Сын күңелдән язылган, йырлар, теге текстлар, шул, белмәйм, шулай дип уйлыйм. Шуга гына. Мин килдем,